Сәлам, сәлам, Башкортостан! Аскын районыны мына шул Буклы каналын карарга туры килә. Потому что сезне күзегезне ачырга тырышам. Чтоб потом не говорили мне что-то там, блин. Без белмәдек. Монда 385 э, долбоеб утыра ниндидер. И миңа кемдер э, шуны астында бер видеога уже э, комментарий язып җибәргән. Ул комментарийны YouTube чыгармаган, само собой, потому что блокировка. Вот так вот. Ну, я мин аны укыдым, мин аны укып чыгарып куйдым бит инде каядыр, загрузил сезгә, чтобы вы видели. Там угрозы туда-сюда, ниндидер бер башкорт язган инде. Үзене башкортларын э, яклап инде. Ә мин как будто мине э, мине каным башкорт юк миндә. Как будто ул гына башкорт, мин башкорт түгел. Мин аңламыйм менә шундый кешеләрне. Мин нәрсә, урыс что ли? Менә сез менә менә шул поддержка СВО дигәннәр, менә шулар урысны ташагын үпкәннәр. Потом монда дохуя нәрсәләр язалар миңа. Апалар, әбиләр, малайлар, егетләр, бабайлар. Сүгенмә, туда-сюда. Ошамаса, карамагыз. Ошамаса карамагыз, канал беткән менә. Карагыз аны, нахуй, анау Соловьев, наебщикны. Үзегезне урыс ташакларын карагыз. Сез бит аларны яратасыз. Сез бит инәң сигем Россиядә яшисез. Карагыз шуларны. Мине каналны нахуй карыйсыз тогда. Мөлаем, пәтәгеңне менә шулай сылап, пәтәгеңне сылап, менә шулай үбеп кенә менә шулай, әйме, блядь, мин сөйләшим микән, ә? Менә шундый манкуртлар белән. Җүнле кеше ул үзе аңлап ала, монда нәрсә әйтелгәнен, нәрсә диелгәнен. Җүнле кеше үзе аңлап ала. Менә монда ташак асталары белән ничек мин мөлаем сөйләшергә тиешмен? Болар безне халыкны кыра, беренчедән. Икенчедән, украин халыгын кыра. Бу ташак осталары белән ничек э, матур иттереп сөйләшергә? Сез миңа әйтегез менә. За аскинских пацанов. Ә кем кушкан соң аларга барырга анда? Кем кушкан? Мин куштым моны. Монда э, нахуй. Ошамаса, канал бетмәгән нахуй. Да хуя канал интернетта карагыз, порно канал карагыз, башка канал карагыз, кайда сүгенмиләр карагыз, балалар каналын карагыз. Ошамаса. Заебали нахуй. Мин монда, блядь, нахуй тырышып-тырышып, блядь, аңлатам, тогда ачыгыз да нахуй, мөлаем, матур иттереп сөйләгез. Аппакларым, бармагыз инде сугышка, сигелеп катасыз бит, бармагыз. Менә шулай дип сөйләшим микән, ә? Мин сезгә беркем түгел. Сез миңа беркем түгел. Мин сезгә просто нахуй күзегезне нахуй ачам. Күтегезгә сиккәндә. Всего лишь это моя при, причастность тут в том, что, блядь, башкорт белән татар халкы Башкортстанда, Татарстанда үлеп китмәсен дияппен. Үлеп сигелеп китмәсен урыс өчен. Шуның өчен генә мин бу каналны ачтым, тырышам. Хоть нахуй анда э, сүгенәмме, блядь, сүгенмимен нахуй. Ул сезне сикмәскә тиеш. Мөлаем сөйләшергә өйдә сөйләшегез, балаларыгыз белән нахуй. Кешечә, сугышка барма дип сөйләшегез. Менә, менә шул мөлаем бала, блядь. Менә шул мөлаем, блядь. Инәң сигимләр. Өйрәтәләр монда акыл, блядь. Мине нәрсә? Атам булмаганмы? Анам булмаганмы? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Беләм ничек, кайда ничек сөйләшергә, блядь. И кем белән ничек сөйләшергә? Сез манкуртлар белән, блядь, башкача сөйләшеп булмый. Ташак астылары белән, блядь. Сез башта, блядь, урысны ташагын, блядь, үпми башласагыз, авызыгызны юсагыз, шунда бәлкем сез белән нахуй сөйләшеп булыр. Но хәзер үзегез бит кулларыгыз белән баткансыз канга, блядь, украин канында, үтерәсез украинны. Потом сез миңа монда әйтергә уйлыйсыз нахуй, мин сүгенмәскә тиешмен икән. Мин сезгә беркем түгел, еще раз повторяюсь. Ошамаса нахуй, сигелеп катыгыз, башка канал карагыз, өйдә утырыгыз нахуй, огород чокыгыз нахуй, жуки собирайте нахуй. Колорадский нахуй. Надеюсь, блядь, дал понять, нахуй. Затрахали уж со своими смс-ками, блядь, нахуй. Комментарии, нахуй. Заебался, нахуй, чистить их, блядь. Половину она YouTube не пропускает еще. Еще я, блядь. Меня-то похуй. Че там, нажал, удалил. А вы просто так хуйней страдаете, печатаете. Нехуй делать как будто бы. Мин бит котагыма да элмим бу комментариегезне. Җүне булмаса. По теме комментируйте, по теме, блядь. Халыкны туктатырга, бармаска, блядь. Бармаска сугышка, блядь. Менә шундый тема белән, нахуй. А моны ташак астылары, блядь, радостныйлар. Менә моны, менә менә бу ташак астыларны, рожаларын, блядь, запоминайте. Менә шуларны. Менә ташак астылары, болар думают на правильном пути. Пиздец, блядь. Агач әллә инде нахуй. Менә моны кутак баш инде. Башкортмы, бу татармы, мине сикми, бу Башкортстандан. Кем булса да. Меня он нациясы не волнует. Волнует, что ул Башкортстаннан нахуй. И бу ташак асты кешеләрне үлүенә ярдәм бирә. Вот, вот это вы понимаете нахуй. Вот это, только вот это вам нужно уяснить, блядь. Помощь, блядь. Инәңне сигемнән помощьмы, блядь? Кеше үтерүдән помощь. Нинди помощь булсын инде, блядь? Менә сугыш, блядь, сугыш. Нинди помощь булсын инәң бәтәге? Нинди помощь? Менә Гульназ Робертовна вообще сигеп үтерергә кирәк. Пидорасканы, блядь. Монда нәрсә сөйли? Здравствуйте, уважаемая группа. Ассаламу алейкум. Идет процесс, рабочий процесс. Основной процесс сейчас мы как бы встаем на вот профиля нужны. И сетка рябится. Сетку рябится, вопрос решили. Динар сказал, что сетки я, говорит, дам. То вот. Позор, блядь. Әллә инде сеткалар эзли. Монда булдым микән мин, исемдә дә юк. Одно и то же порой иногда, блядь, вижу. Белмим. Булган булсам, булгандырмын инде. Где я там остановился у них, я не помню. 14 июнь, блядь. Менә монанда вроде туктаган, менә моны без күргән идек инде, әйме? Вроде моны без уже күргән идек. Монау кем бу, бу кем? Хз, блядь. Что-то новая рожа появилась. Или шулукмы? Шулук, блядь, нахуй. Ага, моны күргән идек уже. Короче, аңладыгыз инде. Менә бу, а, моны күргән идек, менә моны күргән идек, күргән идек. Короче, все понятно. Вот все, хуетация. А, строители ебаные, нахуй. Кеше үтерүчеләр. Ну все, короче, аңладыгыз инде, короче. Не заебывайтесь комментариями, нахуй. Ошаса карагыз, ошамаса, нахуй, сигелеп катыгыз. Главный, нахуй, үлергә бармагыз. Миңа шул гына кирәк, нахуй. Халык калсын янә бәттәгеләр, блядь. Халык, халыкны калдырыгыз, блядь.